Үз-үзеңә ышанган кешеләргә курку хисе ят. Борынгы Рим сәясәтчесе Марк Туллий Цицерон үзенә һәм үз мөмкинлекләренә ышанган. Затлы нәселдән булмаса да, үзенең ораторлык осталыгы белән ул искиткеч карьера ясый. Үз кешеләреңә һәм белемнәреңә ышанып, нинди үрләр яуларга мөмкин? Әлеге сорауларга тапшыруыбызда җавап эзләрбез. Бу билем дөньясы бүгенге программада. Математик көрәш. Казанда яшь математиклар турниры ничек узды? Тәҗрибәләрдән курыкмыйлар. Кайсы мәктәптә иң кыю педагоглар эшли? Сугыну өчен штраф һәм төз гәүдә булсын өчен махсус урындык. Интернет дөньясы узып баручы атнада нәрсәләр белән шаккаттырды? Быел Казан Россиядә математик көрәшләренең иң зур турнирын кабул итте. Яшь математиклар бәйгесе 6-8 сыйныф укучылары өчен шәхси команда ярышы. Чарага илнең төрле шәһәрләреннән 100-гә якын команда килде. Әлеге турнир нәрсәдән гыйбарәт? Бу үзенә күрә интеллектуаль көрәш. Биредә катнашучылар командалар арасында гына түгел, шәхси белемнәрен дә бәяли. Турнирны оештыручылар шул рәвешле математика белән шөгыльләнүгә кызыксынуны арттыра. Шулай ук Россиянең төрле почмакларыннан килгән укучылар һәм укытучылар арасында лентәләрне ныгыта. Математик көрәш нәтиҗәдә математик дуслыкка әверелә. Безнең иҗади төркемебез дә моңа аянды. Мы вызываем вас на задачу номер 1. Вызов принят. Якутлар Саратов егет кызларына каршы математиклар көрәшенең биремнәре мәктәп программасы гына түгел, күпкә катлаулы. Бу төрдү хаякка. Ким бар утта орхидея? Кене тохап ите утта. Утта маккатета кадагына токтанулар ибата. Вот, конечно, то он каран син билдер. Биремне башкарып чыкканнан соң такта алдында көндәш команда һәм жюри каршында мәсьәләнең шишелеше дөрес икәнен расларга кирәк. Саратов командасы оппоненты гаеп эзли, батырырга тырыша. Решение, в принципе, было верное, но я нашел в нем пару недочетов. Мин берничә хата таптым. Чыгыш ясаучы шешелеш вариантларның шиксез булуы турында сөйләде. Тик ул шиксезләрнең кайбер шикләүләре бар. Мин нәкъ шуларны таптым. Ә докладчы бу турында әйтмәде. Докладчик их не указал. Именно это я и нашел. Командалар көрәше иртәдән кичкә кадәр дәвам итә. Айя Иванова бер мәсьәләне 2 сәгать шишкән. Поесть перед этим, потому что, мне кажется, именно для меня, когда я голодна. Мәсьәлә шишер алдыннан ашап алырга кирәк, тук булырга. Минем өчен бу бик мөһим. Аш булсам, гел ашау турында гына уйлыйм, ә бу эшләргә камашаулый. Бу юлы Саратов математиклары үстен чыкты. Алар якутларга караганда бер мәсьәләгә күбрәк шишкән. Здесь даже команда взялась спорить с жюри. Они отстаивали, они боролись даже за 1 балл. Кути командасы жюри белән бәхәскә дә керде. Әллә ни зур роль уйнамаган 1 балл өчен тарткалашканнар. Үз фикерләрен исбатлыйсылары килде. Жюрига да кайчак авырга туры килә. Жюри тоже бывает сложно. Казанлылар исә Мәскәүдән үстен чыкты. Безнең укучыларның әзерлеге яхшы дәрәҗәдә. Математик көрәш шуны күрсәтә. Я почти каждый день занимаюсь математикой дополнительно. Мин көн сайын математика белән эшләмә шөгыльләнәм. Дәресләр күп булган көннәрдә 1 сәгать, математика түгәрәге көнендә 4 сәгатькә җитә. Математиклар көрәшендә Россиянең 50-гә якын шәһәре катнаша. Командалар 100. Турнир 11 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Иң көчле командаларны югары лига ярышы көтә. Здесь прокачиваются и другие навыки, так называемые soft skills, которые в обычной школьной жизни. Soft skills дип аталган күнекмәләргә өйрәтә турнир. Мәктәптә бу аз бирелә. Бу командада эшләй белү. Командалар жюри биргән мисалларны шишергә һәм такта алдыннан исбатларга тиеш. Оппонент буларак та чыгыш ясыйлар. Көндәшләрнең эшенә бәя бирәләр, хаталарын табалар. Үз сүзләрен якларга да өйрәнәләр. Бу егет кызлар жюри каршында гына көндәшләр. Ярыш тәмамлангач алар дуслык лагерендагы ял мөхитенә чума. Бергәләп күңел ачалар. Математиклар көрәше дуслыкка әверелә. Ярты гасырдан артык эшләү дәверендә күп малаяклы шәхесләрне тәрбияләгән бу мәктәп
Фән һәм сәнәгать кешеләре, министрлар, укытучылар, булар барысы да Казанның 111 номерлы мәктәпне тәмамлаучылар, белем йорты горурлыгы. Тик мактау тактасында чыгарылыш сыйныф укучылары гына түгел, биредә педагоглар да, хәзерге укучылар да бар. Мәктәп үз эшенең төрле этапларында беренче булып эксперименталь методикаларга, инклюзив һәм профильле белем бирүгә кушылды. Бу тәҗрибәләр ничек тормышка ашырылган һәм хәзер уку йорты нәрсәләр белән шөгыльләнә? Мәктәптә кунакта без дә булып кайттык. Казанның 111 мәктәбенең тарихы бик бай. 50 ел эчендә бу мәктәпне ничә мең кеше тамамлаган. Монда гаилә династиялары белән укыйлар. Дәвани дәвәтиләре оныкларын укырга озаталар. Мәктәптә 700-дән артык бала белем ала. Монда укудан тыш күп төрле түгәрәкләр эшләп килә. Регби, баскетбол, хоккей, хореография түгәрәкләре. Иҗат яратучы укучылар җыр түгәрәгенә йөриләр. Таң ансамбль кызлары күптән түгел генә төбәк ара конкурста 3нче урынны алып кайтканнар. Укучыларның мәктәп тормышы бик кызыклы. Алар һәр вакыт нәрсә белән дә булса мәшгуль. Әйти конкурслар, олимпиадаларга әзерлек, мәктәп советы эшчәнлеге, хәтта мәктәп укучыларының президенты да бар. Эльвина Галимова мәктәпнең универсаль укучысы. Ул яхшы укый, җырлый, музейда эшли, бер сүз белән әйткәндә лидер. Нәкъ менә ул 2 ел буе укучылар президенты вазифасын башкарган. Буквально с самого детства я занимаюсь активной жизнью. Мин кичкенәдән үк актив бала булып үстем. Мәктәптә үземнең амбицияләрне укучылар президенты буларак тормышка ашыра алдым. Бу мине шәхес буларак ачылырга ярдәм итте. Президент сайлаулары һәр ел саен үтә. Барысы да чын сайлаулардагы кебек. Мин сайлау кампаниясендә укучыларның үзидарә көнен оештырырга вәгъдә бирдем. Төрле тематик чаралар, мәсәлән, Хэллоуин, Яңа ел бәйрәмнәрен заманча яшьләрчә иттереп оештырдым. Күп төрле акцияләр үткәрдем. Мәктәп деловой завтрак шәһәр проектында катнаша. Даныклы шәхесләр, спортсменнар, төрле һөнәр ияләре балалар белән тәҗрибә уртаклашырга килә. Әлеге мәктәпнең укучылары гына түгел, укытучылары да күренекле. Марина Долгополова институтны тәмамлаганнан соң бу мәктәптә эшли башлаган. Аның хезмәт китабында бер генә эш урыны 111 мәктәп. Ул мәктәптә бик файдалы гореф-гадәт керткән. Наша школа богата традициями. Безнең мәктәп гореф-гадәтләргә бай һәм шундый гореф-гадәтләрнең берсе язгы игелек атнасы. Бу проект инде 15 ел буе тормышка ашырыла. Көн саен 3-4 акция үткәрәбез. Алар хәйрия, экологияны яхшыртуга юнәлтелгән. Балалар батарейкалар, макулатура, капкачлар җыя, хәйрия ярминкәсе үткәрәбез. Барлык җыелган акчаны авырту укучыбызга күчерәбез. В нашей школе номер 111 работает музей, который называется «Память о прошлом, дорога в будущее». Мәктәп үзенең музее белән бик горурлана. Биредә күп төрле экспозициялар бар. Музейның бер почмагы Бөек Ватан сугышына багышланган, икенчесендә татар, рус халкының тарихы чагылдырган экспонатлар, пионерлар тарихы. Музейның экскурсоводлары укучылар. Мин сыйныфымда активист һәм бик төрле мероприятияларда катнашырга яратам. Шуларның берсе бу музейда экскурсовод булып эшлим. Балалар безнең экскурсияларга килеп бик кызыксынып карыйлар. Әйтерсез, алар әйберләр иске, кызык түгел, аларны карыйсы да килми, ләкин балаларга бик кызык, чөнки элекке әйберләрнең эшләүләре төрле. Алар бүтәнчә эшлиләр һәм балаларга, мәсәлән, фотоаппаратта күрсәң, алар бик кызыксынып карыйлар. Балалар мондагы экспонатларын тотып карый алалар. Мәктәпнең иң зур горурлыгы мәктәп тамамлаучы укучылар. Алар арасында фән һәм сәнгать кешеләре, министрлар, укытучылар, данлыклы табиблар. Музейда аларга да багышланган стенд бар. Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Әлеге музейның экспонатларының күбесе нәкъ менә алар бүләк иткән. Алар даими рәвештә мәктәпкә кунакка киләләр. У нас с ними проводятся встречи, мы с ними также продолжаем общение. Без алар белән гел очрашып торабыз. Шулай ук безнең кунаклар һәр вакыт төрле бүләкләре белән киләләр. Мәсәлән, Зайцев Сергей Петрович, Россия Федерациясенең генераль прокуроры урынбасары, күптән түгел генә бездә кунакта булды һәм шундый искиткеч бүләкләр тапшырды. Данлыклы шәхесләр үстерүнең серләрен мәктәп директоры Анастасия Звездина белә.
Я думаю, что в становлении... Минем уйлавымча, шәхес формалашуында мәктәп әлбәттә зур роль уйный. Безнең һәрбер бала мәктәп бәйрәмнәрендә ел дәвамында берничә тапкыр чыгыш ясый. Алар сәхнәдә микрофон тотып чыгыш ясый ала, фотога дөрес итеп басып төшә белә, каушамыйча интервью да бирә беләләр. Кыскасы, алар кечкенә артистлар, бу бик мөһим. Хәзерге заманда балалар үзләрен күрсәтә белергә тиеш. Син үзең әйтмәсәң, синең сәләтләрең турында беркем белмәячәк. Ел ахырында без аларны тантаналы рәвештә бүләклибез. Укучылар өчен бу өстәмә мотивация. Укуда алдынгы булу ул бер Казанныша талантыңны танулары ул бөтенләй башка нәрсә. Күп чыккан укучылар мәктәп белән тугыз элемтәдә тора. Мәсәлән, бу бердәм форма мәктәп үзенең укучысының ательесында тектерә. Әлеге мәктәпнең укытучылары һәрбер балага шәхес буларак карый. Алар укучыларның белем дәрәҗәсе белән генә кызыксынмыйлар, һәрбер баланың үзенчәлеген беләләр. Нәкъ менә бу лаеклы шәхесне үстерүнең бер сире булып тора. Писонының түгел кыйммәтен кем әйтә ала? Һәм 6 айдагы кайбер укучыларның каникуллары ни өчен җәйдән бирле дәвам итә? Белем дөньясының интернет яңалыклары турында Нияз Рахман. Сәлам дуслар, каникуллар тамам һәм кабаттан укулар башлана. Нишләтәсең инде әлеге бурычтан качып кутылып булмый бит. Хәер, моңсуланырга урын юк. Кызыклы тәнәфес сезнең кәефне күтәрер дип уйлыйм. Уралда яшәүче Денис Бабушкин мәсәлән бер генә минут вакытын да заяга уздырмый. Мәктәп укучысы соннарны хәтерләү буенча рекорд куя. Ул писаныннан соң 13202 билгене хәтерендә калдыра. Аларны тактага төшерү өчен укучыга 6 сәгать вакыт кирәк була. Укучы исә 1 ел дәвамында хәтерен төрле күнегүләр ярдәмендә бу сынауга әзерли. Максат чынга аша Денис Бабушкин Россия рекордлар китабында менә сиңа хәтер бу дигән. Забыл, как называется. Я иду себе, иду. Вдруг это... Бас! Прямо на это. Забыл, как называется. Ну дает, а? Под психо работает. А ты, мальчик, кто такой? Не помню. Я Полупанов. Ты мне 5000 должен. Не помню. Әмді Череповец мәктәбі укучылары әлеге рекордлар белән шаккаттыра алмый. Киресенчә тәртип бузган тәмәке тарткан укучыларны һәм аларның әти-әниләренә ау оештыралар. Шәһәр администрациясе һәм полиция хезмәткәрләре белем бирү йортлары тирәсендә кизү тора. Баксан шуннан да тәмәке пыскытучы мәктәп укучылары саны күбәйгән икән. Ондыларын эләктергән очракта 500-дан алып 3000 сумга кадәр штраф яный. Бу 16 яшьтән өлкән булганнар өчен. Ләкин киләчәктә законнарга да үзгәрешләр керергә мөмкин. Так вот, Кукушкин, теперь я буду стрелять из винтовки по твоим сигаретам. Как только ты закуришь, я бац и стреляю. Понял? Понял. Это чтоб ты курить бросил, Минздрав предупреждает. Алтай төбәгендә тәмәке тарту түгел, бөтенләй мәктәпкә йөрми балалар. Большая Тихая дигән авылда чыннан да тыныч хәзер. 2 ай мәктәп ишегендә йозак. Сәбәбе гади укытучы юк икән. Узган уку елында белем биргән мөгаллим киткән, алмаш тапмаганнар. Район башлыгы әти-әниләргә үзегез табыгыз укытучыны дигән. Менә сиңа хәзер авыллары белән күчми кала бит инде бу балалар. Так что, Вова, придется тебе остаться опять в 5 классе на 2-й год. Не, Марья Петровна, не получится на 2-й год. Это почему? Я осенью на пенсию хожу. Төс утыр, моны хәзер укытучылар гына түгел, махсус урынды күзәтергә мөмкин. Аны Новосибирск шәһәрендә яшәүче Никита Ильдиков уйлап тапкан. Дөрес утырмасаң, ул шунда ук кисәтү ясаучы сигнал бирә һәм укучыларның умыртка баганасы турындагы мәгълүмат укытучы һәм әти-әниләргә җиткерелә икән. Бу малайның беренче генә ачышы түгел диләр мәктәптә. Менә бит Нобель премиясе лауреатларын үзебез үстерәбез. Ирак барасы да юк. Масса антигравитации равна минус масса человека. Откуда энергия антигравитации равна... Ну я же изобрел. Ерунду ты придумал, парень. Ах, ерунду, да? Ерунду. Физику учи, двоечник. Двоечник. А вот это значит ерунда. Ерунда. Нонсенс. Научная фантастика. Ну, держитесь. Бу атнаның интернет яңалыклары менә шундый иде. Иң мөһиме ул шатлыклы хәбәрләр генә алып килсен. Ә инде без киләсе атнада кабаттан очрашырбыз. Безнең социаль челтәрләрдәге сәхифәләребез барлыгын онытмагыз. Сездән комментарийлар һәм кызыклы язмалар көтеп калабыз. Кыю башлангычларга ачык бул. Борынгы Рим шагыйре Вергилий безгә төрле вазгыятьләргә карамастан
барысына да мөмкинлек биреп карау зарур дигән. Моннан дөрес файдаланышы кеше калканлы булачак. Киләсе очрашуларга кадәр.